Язмышымның болды түрлі шағы. Тескәресін күрдім, уңайығым. Дус болып ул хисләремне сатты. Жәлләмәді, суға тотып атты. Біттім дедім, судан тартып алды. Дүрләп тұрған қайнар утқа салды. Йылдыз бұл деп керек көкке жиді. Құяш дейіп қанатларым күйді. Піштім, яндым, қалдым сүйек кіне, күшке тибәм міскін ерек кіне. Сындырырлық итіп сыны язмыш. Язмышлардан көрәм yoqтыр uz. Күрсәтті yol. Алда ак шәшәкләр, уйнап ошаган сүз күбәләкләр. Бу манзара. Карым, тагын апкан. Язмышыма булдым әсир, тоткын. Алга атла дип максат куйды. Язмышымның татлы исен тойдым. Öjmağ бакшасына кертті кабан. Пышылдады. Син тормышны яра. Башым име. Син үзеңне яра. Итәгеңә газиз башым салып, елар диеп язмыш көтмәсин. Хәлем начар шакта аяк шылып, егылганны өмет итмәсин. Жаным ишегәндә шелтәр шәлең, салма әле туңган җилкәмә. Әнкәм кулы кагылганда итеп, шәшләремнән тик бер иркәлә. Баткак сазлыкларны кишәр өчен сынмас таяк bir